Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Рөстәм Миңнеханов Төркиянең Шижиджам компаниясе җитәкчелеге белән очрашты. Әлеге холдингның 2 заводы Алабуга икътисади зонасы территориясендә эшли. Пыяладан продукция җитештерәләр. 700-гә якын эш урыны булдырылган. Киләчәк хезмәттәшлек перспективалары турында фикер алыштылар. Шулай ук республика президентына Елга порты территориясен комплекслы үстерү планы тәкъдим ителде. Үзгәрешләр 287 гектар мәйданга кагыла. Анда искергән җитештерү урыннары, ташландык ярдәмче биналар, гаражлар бар. Бу урыннарда күп чакрымлы яр буе, музейлар, кафе, шәһәр үзәге белән җәяүле элемтә юлы, кече суднолар өчен пристань, торак мәктәпләр һәм балалар бакчалары барлыкка килергә тиеш. Республикада кече елгалар елдан-ел сайыга. Кайберләре кибеп бетә. Торак пунктларны су белән тәэмин итү өчен аерым программада чистарту корылмаларын контрольдә тотуда кирәк. Татарстан сулыкларын барлау йомгаклары буенча соңгы 50 елда 3133 объект юкка чыккан. Рөстәм Миңнеханов, шәхси компанияләр аларның тотырлык эшен тәэмин итә алмаса, дәүләткә тапшырырга кирәк дип билгеләп үтте. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Биектау районына эш сәфәре барышында яңа техника ачкычларын тапшырды. Тракторлар авыл җирлекләре җитәкчеләренә һәм республика конкурсында җиңүчеләргә тапшырылды. Президент урып җыю эшләренең барышы белән танышты, авыл кешеләренә грант ярдәме бирелүен әйтте. Бүгенге көндә районда 47% мәйданда уңыш җыеп алынган. Президент Берледә капиталь ремонттан соң ачылган мәдәният сараенда һәм гомуми практика табибы офисында булды. Рөстәм Миңнеханов эш сәфәрен Кукмарада дәвам итте. Биредә бүгенге көнгә игеннәр 45% мәйданда җыеп алынган. Гектардан 42 центнер уңыш алына. Президент билгеләп үткәнчә, терлек азыгы әзерләү мәсьәләләрендә темпларны югалтмаска кирәк, чөнки район бу юнәлештә үрнәк булып тора. Ә хәзер башка темаларга күчәбез. Татарстан предприятиеләренең оборона заказы арткан, ә заказларны үтәү өчен белгечләр җитешми. Завод эшче кадрларга кытлык кичерә, ә хезмәт хакын республиканың уртача күрсәткеченнән күбрәк тәкъдим итәләр. Балалык ясау өчен 1 минуттан азрак вакыт кирәк. Махсус эшләнмәнең бер өлешен әнә шулай атыйлар. Ул чыннан да балалык ашаган. Тасмалы пычак тукманы блокларга бүлеп кисә. Бер вакытта 130 катлам килеп чыга. Я и краю, и шью, и еще маркирую. Мин үлчим дә, тегәм дә, җыям да, эшемне яратып эшлим, төрле урында алышынып эшли алам. Хезмәткәрләр универсал. Үзләре оркестр кебек остаз җитәкчелегендә төгәл эшлиләр. Расстояние от строчки до края должно составлять... Остазлар яшьләрне эш серләренә өйрәтә. Һәр хезмәткәрнең кадерен беләләр. Заводка кадрлар җитешми. Яңа эштә килүчеләрне тәҗрибәле остазларга беркетәләр. Үзләренең төп эшләреннән аерылмыйча ярдәм итәләр. Яшьләргә ярдәм итәргә кирәк, алар тәҗрибә тупларга тиеш. Шулай ук безне дә үз вакытында укыттылар. Хәзер без барлык белемнәрне яшьләргә җиткерәбез. Барыннан да бигрәк аппаратчылар, лаборантлар, пресслаучылар, слесарьлар, төгүчләр кирәк. Югары уку йорты, күллият, техникум тәмамлаучыларга, шәһәрләрдән килгән яшьләргә өстәмә түләнә. С 1 сентября у нас увеличивается и поднимается зарплата. 1 сентябрьдән бездә хезмәт хакы арта. Хезмәткәрләр 100 мең сумга кадәр акча эшли ала. Шул исәптән бездә разрядлар күтәрелә. Хәтта яңа укырга килүчеләр дә алдына куелган планны үти. 45 мең сум акча ала. Дары заводында эш бар. Хәзер төгәл машиналар, вертолет заводларына да белгечләр кирәк. Предприятиеләр заманчалаштырыла, җиһазлар камилләшә, коллективлар яңа кадрлар белән тулылана. Фәнис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты яңа формат тәкъдим итә. Татар халык биюе буенча Батыр Батл дип исемләнгән мастер-класс уздырылды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Кем ул иң шәп татар биючесе, татар батыры? Бу һәм башка сорауларга без таптык. Хәрәкәттә бәрәкәтнең мастер-классында. Чулпан мәдәният үзәге каршындагы мәйданда артистлар перформанс оештырды һәм чын егетләр биюен күрсәтте. Владислав Уткин белән Данил Исхаков арасында бию батлы уздырылды. Шуннан соң катнашучылар арасыннан 2 команда тупланды. Шулай итеп, һәр теләгән кеше татар халкы биюенең төп хәрәкәтләрен генә өйрәнеп калмый, ә профессиональ биючеләр ярдәмендә каршы як команда белән батлда ярыша.
Нигә ул артистлар гына белми? Чөнки халык бию, халык сүзеннән, халыктан чыккан, безнең ата-бабаларыбыздан бөтен шушы бәләкәй генә хәрәкәтләрне дә без биеп, аларны шомартып, елдан-ел тагын да ныгайтып, шулай итеп профессионал артистлар без аны сәхнәгә күтәрәбез. Без bütün кешеләрне бирегә өйрәтәбез. Узган ел барлыгы 14 мастер-класс үтте. Быел проект дәвамында әлеге ярмәк вагы татар биюе, чечетка, аэробика, татар халык биюе, брейкданс, зәлидә җырлы биюле уены буенча барлыгы 6 мастер-класс оештырылды. Искәндәр Гамалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан ялыклары. Гыйлем нигезендә эшләнгән эшләрдә, гыйлем нигезендә әйтелгән сүзләрдә генә бәрәкәт һәм хәерле нәтиҗә була дип искәртте Күкмарада узган 5нче мәскәрә укуларында катнашучылар. Фәнни-гамәли конференция нәтиҗәләре белән җомга сәхифәсендә хезмәттәшем Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Күкмара мөхтәсибәтендә Россия күләмендә 5нче мәшкәрә укулары узды. Әлеге чара Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңайыннан Татарстанның Күкмара мөхтәсибәте тарафыннан үткәрелде. Җыен башланганчы дини-мәдәни мирас белән таныштыру сәфәрләре оештырылды. 2016 елда инде мөфтиебез Камил хәзрәт инде кабер ташларын барлау юлы игълан итте. Һәм инде без районыбызда 190 кабер ташын реставрацияләдек. Менә күреп торасыз, безнең үзебездә 35 кабер ташы. Без дә инде ел сайын шулай грунтовка белән карап торабыз, буяп торабыз, чистартып торабыз. Чөнки безнең зиратыбызда бик күп галимнәребез һәм инде шу мәчетебезне салган Габдулла Үтәмешевнең кабере дә монда. Бу зиратта шулай ук Мәрҗәни һәм Баруди нәселе белән бәйле күренекле шәхесләр дә җирләнгән. Мәшкәрә тарихы 1678 елдан ук билгеле. 1791-1793 елларда биредә беренче гильдия сәүдәгәре Габдулла Үтәмешев акчасына таш мәчет салына. Бүген ул Екатерина II указыннан соң салынган Татарстанда иң борынгы таш мәчетләрнең санына кертелә. 2005 елдан бирле без шушы мәчетне төзекләндерәбез һәм инде 12 миллионлык бездә эшләнде. Һәм инде узган ел Аллаһ рәхмәте белән мөфтиебез Камил хәзрәт президентыбызга мөрәҗәгать итеп Президентыбыз инде 2 елда шу мәчетебезне төзекләндерүгә инде указ бирде. Әлеге мәчетнең төзекләндерү эшен алып бару өчен бергәләп саклык акциясе кысаларында акча җыюда оештырылды. Яңарту башланып киткәннән бирле мәчетнең диварлары һәм идәннәре ныгытылган. Мәгълүм булганча, Мәшкәрә Күкмара районының данлыклы авылы. Революциягә кадәр ул Россиядә иң зур мөселман мәгарифе учакларының берсе булган. Мәшкәрә укуларына туры китереп тагын бер мәгърифәт учагы кабынды. Күкмара шәһәренең Туеш микрорайонындагы мәчет каршында тантаналы рәвештә Һидаят рухи тәрбия үзәге ачылды. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаха илляллаһ, Аллаһу акбар. Һидаят үзәгендә мәктәпкәчә яшьтәге һәм 1нче сыйныфтан алып 4нче сыйныфка кадәр бер юлы якынча 45 бала шөгыльләнә ала. Мөгаллимнәр сабыйларга әдәп-әхлак дәресләре, дин нигезләре, гарәф әлифбасын укыта, өстәмә рәвештә инглиз теле, мәктәпкә әзерлек дәресләре, мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен махсус дәресләр укыту каралган дип белдерде оештыручылар. Менә бу центр инде ул минем уйлыйм беренчесе генә булмас. Инде безнең менә калган авыллардагы, җирлекләрдә бу центрларны үзләрендә булдырырга тырышачаклар. Чөнки бу бик кирәкле дип саныйм. Безнең киләчәк буыныбызга һәм безнең шушы динне саклап калу өчен бик зур йогынты ясаячак. Җыенга килүчеләр мәктәп-интернаты музее эшчәнлегендә карады. Күкмара кунаклары җирле халык кул эшләре осталары, имамнар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән дә аралашты. Өйләдән соң конференциянең пленар утырышы узды. Быел Мәшкәрә укулары Мәшкәрә авылы тарих һәм яңарыш проблемалары дигән темага багышланды. Безнең бит тарихыбыз бар, үткәннәребез бар, туган телебез бар, менә динебез. Bundan 1100 yıl элек без шушы юл белән яшәдек булган. Шуны бит менә үзебездән соң әманәт итеп яшьләргә, балаларыбызга тапшырырга кирәк.
Әгәр балалар бездән аны кабул итмәсә, дәвам итмәсә, милләтебез дә, динебез дә, телебез дә юкка чыгачак. Шуңа күрә мин бүгенге теманы бик мөһим дип саныйм. Фәнни җыенда Татарстан һәм тирә күрше төбәкләрдән килгән дин әһелләре, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, татар дин гыйлеме фикере үсеше белән кызыксынучы шәхесләр, каләм ияләре, хәйриячеләр катнашты. Җыен нәтиҗәләре буенча резолюция кабул ителде. Аның бер бурычы итеп Мәчкәрә мәдрәсәсе һәм мәчете турында документаль фильм эшләү билгеләнде. Ел сайын Мәчкәрә укуларын уздыру татар рухи мирасын өйрәнүгә һәм саклауга зур өлеш кертә. Киләчәктә дә әлеге игелекле эш дәвам итсен дип, бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.